Ашык яқты буяулар дөньясында Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, ЮХИДИ идарәсе, шулай ук юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе балалар рәсем ясый дигән ортак проектны дәвам итә. Быел конкурста катнашучыларга берничә тема тәкъдим ителде. Мин үз ватаным патриоты, куркынычсыз юллар, Татарстанда цифрлаштыру һәм Россия халыкларының мәдәни мирасы елы. Һәр 4 тема Баулының яшь рәссамнары сүрәтләрендә чагылыш тапкан. Рәсемнәрдә бөек ватан сугышы ветераннары, юлларда үзеңне тоту кагыйдәләре, төрле халыкларның милли бәйрәмнәре. Все страны и все народы России не ссорились, и чтобы, то есть, у них были хорошие отношения между собой. Я выбрал именно Масленицу, потому что это российский праздник. На этом рисунке изображено то, как провожают Масленицу. Обычно пекут блины, всякие разные вкусности, сжигают чучело. Һәр дәрестә төсләр, инструментлар сайларга гына өйрәтмиләр. Чын рәссамнар кебек фикер йөртергә, үз эшеңне образлы итеп тәкъдим итү дә мөһим. Нужно придумать, как ты будешь рисовать, все это у себя в голове распределить. Укытучы һәр балага киңәшләр бирә, яшь рәссамга нинди төсләр сайларга, теманы ничек итеп ачарга, барысы да кызыклы. Мондай рәсем конкурслары балалар өчен бик кирәкле. Әлбәттә, алар рәсем ясаганда үзләренең һәрберсе яхшы якларын, нәрсә итәсе килгәннәрен буяулар ярдәмендә үзләренең рәсемнәрендә чагылдыралар. Каникуллардан соң Баулы балалар сәнгать мәктәбе укучылары сафына районның башка мәктәпләреннән яшь рәссамнар кушылды. Алар барысы да балалар рәсем ясый 16-нчы республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва кыла. Оештыручылар конкурска нәтиҗәләр ясап, җиңүчеләрне 11 июньдә Россия көне алдыннан бүләкләргә исәп тота. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы.